Бөтә дөнья башкортлары курултайында ниләр бара? Чөнки мәгълүмат саралары язылса, курултай икегә бүленгән дигән хәбәрләр дә бар. Курултайда нимәләр бара? Мин әйтергә икегә бүленмәгән, чөнки без бuna яңа состав 70% үҙебез яңа состав исполком ағзалары бүген индек инде. Аны һүҙҙе башларга кирәк. Иң беренсе утырышта инде бүген 21 ноябрьдә 2015 елда анда рәис сайлау булгайны. Беренче тәкъдим булды минең буенча битендә, икенче тәкъдим булды Халифат Ишмуратов буенча булды. Бул һайлаган вакытта битендә күпчелек тавыш белән мин иңеп чыккайным. Хәзер буна икенче утырышта инде без үзебезнең урынбасарларны һайларга тиешбез һәм аның структураларын комиссия рәисләре һайларга кирәк ине. Безнең моны ошо 4 ай эш вакытында инде төрле илләрдән, регионнардан һәм халыктан төрле звоноктар булды. Безгә әргәгә килделәр. Алар үзләренең канәгать түгелләрен белдерделәр курултайның бу гатекем эшләрен. Без ныграк эшләп киттек бит тегеләргә элекке составның эшләү, насар эшләү битендә бүгендә ныграк күренәсәк алар өчен. Алар шуга каршы булдылар. Бөтәһеләр каршылар инде. Без ныграк эшләп китүдән инде. Әмирага элекке состав дигән, элекке составның ниндәйдер финанс җитешсезлекләре дә табылган. Икенче мин җитәкче булып килгәсендә монда мин бөтен бухгалтер документларына акт белән кабул итәргә тиешмен. Кул тамга куярга тиешмен. Мин 12 ел генераль директор булып эшләгәсендә беләм бит инде. Финанс эшләрен бит инде. Мин тикшерү ничек кабул итәргә тиешмен. Шуңа без аудитор фирмаһын без килешү төзеп инде. Беренче гыйнварның 11 елдың һәм 20 январ 15 елга тикән 5 елга анализ эшләнек. Анализ вакытында искитерлек анда вакыйгалар килеп чыкты шул вакытта инде. Бүгенге көндә алар аудитор проверка бухгалтер учетын инде бүгенге нулга чыгардылар. Юк дип таптылар бүгенгә. Һәм дә моны 20 ноябрь 15 елда без беренче сыйыз булган 4нче сыйыз булган көнендә инде. Безнең шутта 9 миллион 800 мең акча булырга тиешне. Әле карахак ул вакытта мин кабул иткәндә 400 мең акча, 9 миллион акча учет буенча юк бүгенгә. Димәк, акча урланган булып килә. Урланганмы бездән хәзер бездән төрле органнарга бирергә әйтәбез инде, органнар бу тикшерүләрендә. Шуның килеп чыкты, кредитлар алганнар. Шуның әле бүген эш апарабыз бүгенгә 20 миллион акча Урал фондынан ингән һәм кемгә таратылган документларны бухгалтераны анализ иткәннәр, юкка чыгарганнар. Аны беркем дә күрмәгән өчен договорда юк, берәмәлә юк. Хәзер бүгенгә ул 20 миллион акча нимәгә киткән һәм нинди хак белән нимәгә түләнгән икән бүгенгә тикшерүләр апарырга һәм мөрбәтне прокуратурага бирергә янә бу юнәлештә. Хәзер бит ул аудитор проверканың результатлары бит икенче буга тикем эшләгән командага дип әйтергә кирәк. Аларга бит кирәкмәй бүгенгә. Тикшерү кирәкмәй. Алар любой соны бүгенгә шул халыкка бар битмәһен. Шул аның результатлары. Любой соны алар алга планнар куйдылар. Икенче утырыш булмаган дигәндә. Һәм алар әзерләнделәр, алдан әзерләнделәр шул утырышты өдүп ташларга. Һәм дә алар бит үзләре бүген республика депутаттары булып йөриләр. Һәм шул утырыш вакытында миңа күңелгә ниндәй рәнҗе булды инде, бигрәк тә рәнҗе булды. Бүген Рөстәм Зәкиев бит курултай ягына иң беренче ярдәмчысы булып тора бүгенгә. Бездә моны хәзер яңа моны компьютерлар буенча финанс яктан ныгышмалы. Хөкүмәтебез бүгенгә нык ярдәм итеп тора. Бүген бит утырган урындарыбыз бүген берне дә акча түләмәйбез. Хуын ала, утын ала дигәндә бүгенгә. Һәм дә Рөстәм Зәкиев бөтен халык белеп тора бит. Ул Торатауды хаклап калды бүген. Бүген шул Рөстәм Зәкиевнең портреты белән шул депутатлар листовка тараттылар Рөстәм Зәкиевкә каршы шунда исполком ағзаларына. Аны ничек аңларга була бүгенгә? Республика улар бит Рөстәм Зәкиев вакытында депутат булганнар. Алар бит оештырдылар аны. Шуга инде без моны без анда ныклы костяк 70% бар бүген. Яңа команда инде һәм шул яңа команда без анда бөтен һорауларны асык тавыш белән кабул иттек. Һәм шул яңа команда аларга ход бирмәләр бүгенгә. Шуга инде без уйлайбыз хәзер ишүдән ныграк яңа йөрәк белән, яңа дәрт белән тотынып эшләргә теләйбез инде. Безгә тагын да аңлашылманы. Шул утырыш вакытында башкорт оешмаларын бергә берләштерергә дигән, башкортлар бергәрәк булсын дигән, халык арасында сүз бар бит, башкортлар аерым дигән. Шул берләштерергә дигән координацион советы төзергә каршы булдылар. Моны ничек аңларга була? Моны башка өлкәләр дигән хора бар инде. Пермь өлкәһе дигән, ничә буна Пермь өлкәһе каршы чыкты дип. Пермь өлкәһенең бит курултай җитәкчесе бит, аның кызы главный бухгалтер булып эшләй. Бүгенгә. Аның бит кызына бүген проверка эшләткән эшләнек бүгенгә фактически килеп чыга. Ул үзенең кызын хаклай. Шуга курултайга каршы булып китте. Пермь өлкәһе. Ну
Перим өлкәһе бит аның Курултай рәисе ул Перимнең башкорт халкы түгел бит әле ул. Бөтен дөнья башкортлары курултайы эшмәкәрлегендә ниндейрәк өстенлекле юнәлештәр буласак? Бүген өстенлекле юнәлеш була беренчедән яшьтәр буенча. Безнең матур яшьтәребез бар бүгенге көндә. Без аларны берләштереп, аларны бергә әүзәп юнәлешне ныклы апару кирәк. Һәм икенче яшьтәр арасында юнәлеш бар бездә дин буенча безнең юнәлешебез. Дин буенча безнең юнәлешебезне яңа руслыга безне апарырга тиешбез. Өченче юнәлеш безнең телебезне, әдәбиятыбызны хаклау буенча, тарихыбызны хаклау буенча юнәлеш булырга тиеш. Ныклы юнәлеш хаклау буенча. Һәм дүртенче юнәлеш регионнарда һәм сит илләрдә безнең үзебезнең яңа кимәлдә яңа юл буенча үзебезнең эшебезне апарырга тиешбез. Һәм дә иң төп максат без халкыбызга, хөкүмәтебезгә башустан кәрәкле оешма булырга тиешбез бүгенге көндә.